إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه Barcha галәмнәрне дә юктан бар кылып, безне үзенең күпме санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Бейек Раббыбыз, хак иләһебез булган Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламы һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез һәм тыйганнарыннан тыйыла күрегез. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә бик күп аятларда безне тақвалыкка чакырды һәм Адам баласының дөньядагы бәхете, ахирәттә мәңгелек җәннәте шушы тақвалыгына кайта, шушы тақвалыгыннан тора дип безгә белдертте. Һәм шул аятларның берсендә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әйткән: «Я айюхаллазина аману тақуллаха хакка туқатih ва ла тамутунна илля ва антум муслимун». Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, ягъни тиешенчә әмерләрен үтәгез, һәм харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз, һәм мөселман булмаган хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Газиз дин кардәшләрем, бүген 14 июль, җомга, Хиҗратның 26 Зөлхиҗҗәсе. Димәк, 2 көннән без сезнең белән 1445 елга аяк басабыз. Бу нәрсә дигән сүз? Хиҗраттан 1445 ел дигән сүз, моннан 1445 ел элек сөекле пәйгамбәребез sallallahu aleyhi ve sellem үзенең тугры сахабаларын алып, изге Мәккә җирен калдырып киттеләр. Һәм килделәр ул вакытта әле нурсыз булган, бәрәкәтсез булган, сусыз булган Мәдинә шәһәренә. Һәм шушы Мәдинә шәһәре нурлы булды, сулы булды, бәрәкәтле булды. Менә шушы Аллаһның бәндәләре шул шәһәргә килүдән. Без мөселманнар шушы хиҗрат хәлләрен искә алырга тиешбез. Чөнки Мәккәне калдырып китү, туган шәһәрен, туган җирен калдыру сөекле пәйгамбәребезгә дә, аның сахабаларына да бик авыр сынау булды. Чөнки алар рәхәттән калдырмадылар. Алар үзләренең диннәрен, иманнарын саклап калу өчен Мәккәдән китәргә мәҗбүр булды. Они были вынуждены покинуть Мекку. Алар куылдылар туган җирләреннән. Ләкин Мәдинәгә килү алар өчен зур җиңүгә әйләнде. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең Мәдинәгә хиҗрат кылуы ислам тарихына зур үзгәрешләр кертте, зур җиңүләр китерде. Әлбәттә, без мөселман өммәте
1445 ел буламы, 1500 ел, тагын да күбрәк еллар үтсә дә, без бу вакыйгаларны онытырга тиеш түгелбез. Без ул вакытларны өйрәнергә, сөйкле пәйгамбәребезнең өстенә төшкән зур сынауларны, мөселман ирләре, мөселман хатыннары кичергән авырлыкларны исебезгә төшереп, шуннан гыйбрәт алырга тиешбез. Хиҗрәтнең сабаклары, хиҗрәтнең гыйбрәтләре бик күп. Шуларның берсе бу Аллаһ юлында үзеңне, малыңны корбан итүнең зур үрнәге булды. Татарча әйткәндә, бәлки фидакарлык дигән сүз. Ягъни фидакар кеше дип әйтәләр, үзен үзе жәлләмичә, кызганмыйча эшкә бирелгән, ниндидер бер фикергә бирелгән кешеләрне фидакар кеше диләр. Фидакар хезмәте өчен бүләкләнде дип әйтәләр. Фида сүзенә кайта. Ягъни үз-үзеңне фида бирү, фида итеп бирү. Менә фидакарлыкның үрнәге булды шушы хиҗрәт. Чөнки динеңне, иманыңны саклап калу өчен үзеңнең туган җиреңне. Алар бит анда килмешәк түгел иде Мәккәдә. Алар шул Мәккә халкы иде. Шул ук Курайшлар иде алар күбесе. Менә шушы туган җиреңне, гомер буе төзегән өеңне, туплаган, җыйган, эшләгән мал-мөлкәтеңне калдырып китү җиңел сынау булмаган. Һәм хиҗрәтне мөшрикләрдән яшеренгән хәлдә хиҗрәткә китү сәбәпле алар юлга чыктылар. Булды, без китәбез, сау булыгыз дип түгел. Алар юлга чыктылар, күбесе качып, күбесе яшеренеп, чөнки аларның артларыннан куа чыктылар. Аларга һөҗүм иттеләр, аларга ябырылдылар. Шуңа күрә күбесе бер нәрсәсез чыгып китте. Уйлап карагыз, менә син гомер буе эшлисең, сәүдә итәсең, базарыңны, кибетеңне төзисең, йортыңны төзисең, менә синең машинаң, менә синең байлыгың, һәм бер мизгелдә бер-береңне дә ала алмыйсың. Бер нәрсәңне ала алмыйсың, чыгып китәсең. Хәтта җәмәгать беләбез, Сирадан күбесе гаиләләрен дә ала алмады. Чөнки кабилә булып яшиләр иде. Һәм кабилә булу сәбәпле ул кабилә килде дә, син үзең китсәң кит, хатының безнеке, безнең кабиләнеке ул, безнең кызыбыз ул, хатыныңны бир безгә диделәр. Кемгәдер килеп, балаларыңны безгә калдыр дип, шул балалар өчен, хатыннар өчен бәрелешеп, низаклашып беттеләр. Шуңа күрә бу алар өчен зур сынау булды. Һәм сөйкле пәйгамбәребез ул бит Мәккәне бик ярата иде. Чөнки Мәккә ул аның шәһәре булды. Ул аның җирен, ул аның туфрагын, ул аның һавасын бик ярата иде. Хәтта сөйкле пәйгамбәребез Мәккәдән киткәндә аның шул хәтле күңеленә авыр булды. Мәккәдән киткәч ул шул кадәр Мәккәне сагына иде. Нинди генә сынаулар күрмәде Мәккәдә. Нинди генә авырлыклар күрмәде. Әйе, чыгып китте, ләкин кытылдым бу Мәккәдән. Битсеннәр шунда дип утырмады. Ул Мәккәне сагына иде. Мәккәдә явызлыкны күп күрсә дә, Мәккә аның йөрәгендә булды. Хәтта Имам Тирмизи риваят кыла, сөйкле пәйгамбәребез әйтә торган булган. Валла, Мәккә белән сөйләшә торган булган пәйгамбәребез. Валлаһи дигән, Аллаһ белән ант итеп әйтәм, син, ягъни Мәккә, Аллаһы Тәгаләнең иң хәерле җире син дигән. Синнән дә хәерле җире юк дигән. Һәм минем өчен син иң сөйекле булган җир дигән. Ягъни мин сине яраткан кебек бүтән бер шәһәрне дә, бер җирне дә яратмыйм дигән. Әгәр дә мине синнән куып чыгармасалар, мин бер кашан да сине ташлап китмәс идем дигән. Карагыз, менә бүген сөйлибез бит патриотизм турында. Менә патриотизмның туган җирне, туган урыныңны, туган шәһәреңне сиңа
гомер биргән, сиңа гыйлем биргән, сиңа тормыш биргән, синең күпме шатлыклы мизгелләрең үткән шәһәреңне ярату менә үрнәге. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям хәтта Мәдинәдә булганда кичләрен күңеле тулып Мәккәне сагынып елый торган булган. Һәм аның хәтта Мәдинәдә бер дугасы бар. Пәйгамбер бу Имам Бухарида килә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Я Аллаһ, син ничек Мәккәне күңелләребезгә керткән булсаң ди, Мәдинәне дә күңелләребезгә кертсәң иде" ди. Ягъни Мәдинәне ярату ул бәлки шундук булмагандыр. Шуңа күрә әле бит Пәйгамбәребез хиҗрәт кылып килгәч күпме сахабалар үлә. Мәдинәдә күпмесе авырый башлый, чөнки климат башка, җир башка, шартлар башка, сынаулар күп була. Ләкин Пәйгамбәребез әйтә: "Я Раббым ди, Мәккәне ничек яраттырган кебек, безгә Мәдинәне дә яраттырсаң иде" ди. Һәм тагын бер дугасы бар: "Я Раббым, синең яраткан кылың, шуның дугасы белән син ничек Мәккәгә бәрәкәт биргән булсаң ди, Ибраһимның дугасы белән, мин дә синең яраткан кылың Мәдинәгә тагын да күбрәк бәрәкәт бир" дип, әлхәмдүлилләһ, дуга кыла торган булган. Шулай ук җәмәгать сахабаларда бик күп сынаулар үтә. Абу Нуайм үзенең китабында китерә Саид ибн ал-Мусайибтан риваят. Шушы хиҗрәт кылучы сөйкле Пәйгамбәребезнең мухаҗирлар арасыннан Сухайб исемле сахаби була. Ар-Руми. Һәм ул сәфәргә чыккач, дөясенә атланып чыгып китә. Аның артыннан Курайшлар куып чыгалар. Куа баралар. Һәм аны куып җиткәндә Сухайб туктап кала, дөясеннән төшә һәм биленнән җәясен чыгара. Җәя лук була инде. Укларын куяда, тегеләргә әйтә: "Әй Курайшлар ди, минем ничек атканны беләсез ди, барыгыз да ди. Мин сезнең арагызда минем кебек уктан атучы юк ди. Сез миңа килеп җиткәнче соңгы угымны җибәрәчәкмен ди. Ягъни билемдә күпме угым булса, стрела, бөтенесе үзенең кешесен табачак ди. Угым беткәч ди, монда кылычым бар ди. Шуңа күрә әле минем кылычым белән дә сез күрешәчәксез ди. Анда бит алар бер көтү, авыл бер үзе. Шуннан соң Курайшлар әйтәләр: "Сухайб ди, син безгә килгәндә хәерче идең ди. Син бер нәрсәң юк иде. Син байыдың ди. Бездә әйтәләр бит инде, кеше булдың ди. Син менә кеше булдың ди. Калдыр бөтен байлыгыңны безгә ди. Юл ачык сиңа ди. Байлыгыңны калдырмыйсың икән, китмисең бер каяда ди. Карагыз, ул бит аны урлап алмаган. Ул бит аны кеше талап алмаган. Ул гомер буе шулар кебек эшләгән. Ләкин карагыз нәрсә диләр. Аяк татламыйсың. Сугышабыз синең белән, ләкин чыгып китмисең, бөтен байлыгыңны калдыр ди. Шуннан соң әйтә: "Килештек ди. Алыгыз бөтен байлыгымны ди. Бөтен нәрсәсен калдыра." Һәм чыгып китә Мәдинәгә таба. Күпмедер вакыттан соң Пәйгамбәребез белән очраша. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аңа карыйда: "Сухайбның сәүдәсе уңышка иреште" ди. Ул бит сәүдә кылды алар белән. Калдырды бөтен малын, сайлады иман һәм динен. Шуңа күрә Пәйгамбәребез нәрсә ди? Сухайбның сәүдәсе уңышка иреште ди. Абу Сәләмә, Умму Сәләмәнең ире гаиләсен ала, баласын ала, хатынын алып, дөягә утырта һәм менә чыгып киттем дигәч, хатынының кабиләсе килә. Әйтә: "Үзең бар кит, ләкин хатының безнеке ди, безнең кыз ул ди." Шуннан соң киләләр улын алырга. Хәтта ике кабилә улын, кичкенә баланы шул хәтлек ачу булалар да. Алар бит мөселманнар булай гына китмәде инде. Шул хәтлек баланы тарткалый башлар, хәтта кулын имгәттеләр ди сабый баланың. Миңа ди. Хатынын да бирмиләр, баласын да бирмиләр. Яраткан хатынын никахлы, яраткан үзе үстергән баласын калдырып, бер үзе чыгып китә. Һәм инде күпме елап, Умму Сәләмә дугалар кылып, Аллаһ Тәгалә аннан соң аларны очраштыра. Менә шушы һәм башка бик
күп сынауларны үтәләр сөйкле пәйгамбәребез һәм аның сахабалары. Шуңа күрә мухаҗирлар, аларның ислам тарихында мухаҗир дигән сүз хиҗрәт кылучылар, шушы хиҗрәттә катнашучылар, шушы сынауларны үтүчеләр, алар исламда айрым урын алып калдылар ислам тарихында. Мухаҗирлар дип. Һәм алар турында күпме хадисләр калды. Чөнки алар нинди зур сынауларны үттеләр. Ә шушы мухаҗирларны үз туганыннан да якын итеп кабул иткән Мәдинә мөселманнары, алар ансарлар булып калдылар. Ягъни ярдәм итүчеләр. Чөнки ие булса иен бүлде. Лапасында 2 тавыгы булса, берсен аңа бирде, бер нәрсәсен кызганмады. Малын 2гә бүлде, кызганмады. Аларны үз туганнарындай кабул итте. Шуңа күрә хиҗрәт кылу. Менә бу хиҗрәт вакыйгасы Пәйгамбәребезнең сирасында безнең өчен зур гыйбрәтләр, зур дәресләр бирә. Һәм әлбәттә сөйкле Пәйгамбәребезнең дә, аның сахабаларының да шушы кадәр сынауларны үтүләре бушка китми. Аллаһы Тәгалә аларны шушы сынаулар аша аларның иманнарын, ихласлыкларын тикшерә, сыный һәм алар өстенә зур вазифа билгели. Пәйгамбәребез һәм аның сахабалары Мәдинәгә килгәч, Мәккәдә ирешә алмаган җиңүгә ирешәләр. Алар җир өстендә иң камил, иң хәерле, иң көчле ислам җәмгыяте төзиләр. Исламское общество төзиләр. Bütün кагыйдәләре белән, bütün көчләре, куәтләре белән. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер караганда җиңелү кебек куылды бит үз шәһәреннән. Диненә тугры булган өчен. Җиңелү кебек тыелса да, шушы җиңелүне Пәйгамбәребез җиңүгә әйләндерде. Мәккәдә төзи алмый иде ул җәмгыятьне, ә Мәдинәдә шуны төзеде. Һәм күпмедер вакыттан соң беләбез, шушы көч җәмгыять белән ул кайтты Мәккәгә, аны куып чыгарган кешеләр янына. Берәрсе, урысча әйткәндә, хәтта берәрсе, берәр Курайш җитәкчесе кылыч тотып чыктымы, берсе дә чыга алмады. Чөнки Аллаһ аларга көч, аларга бәрәкәт бирде. Шуңа күрә менә бу хиҗри елны озатып, яңа елны каршы алганда без шушы вакыйгаларны искә алабыз һәм үзебезгә гыйбрәт алабыз. Мухаррам айы берничә көннән җир өстенә аяк баса. Мухаррам сүзе харам кылынган дигән сүз. Запретный месяц дигән сүз. Аллаһы Тәгаләнең хикмәте мөселманнарның хиҗри елы тамамлана харам айлар белән. Чөнки без инде харам айда. Һәм башлана харам ай белән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән, ел 12 айдан тора дигән. Шуларның 4-се харам айлар дигән. 3-се бергә килә. Зулкаъда, Зулхиджа һәм Мухаррам. 4-нчесе Җумада белән Шәгъбан арасында Рәҗәб айы дигән бу Бухари риваятында килә. Харам дигән сүз, җәмәгать, ул айруча тыелган. Әгәр дә башка айларда да гынахлар тыелган булса, бу айларда без харамнан тагын да тыелырга тиеш. Шуңа күрә иң хәерле мәчет, иң изге җир, нинди җир? Харам җирләре, харам мәчетләре. Харам дигән сүз начар дигән сүз генә түгел. Ягъни ул тыелган. Анда гынах кылсаң, тагын да күбрәк гынахка чумасың. Менә бу айларда да шулай. Без елны гынахтан айруча тыелып узатабыз. Һәм харам айы Мухаррам белән каршы алып, гынахлардан тыелып каршы алабыз. Икенче яктан карасаң, безнең Рәсәйдә дә елны харам белән узаталар. Харам ай белән түгел. Харам белән каршы алалар. 20-сеннән соң башлана байрам, декабрьнең. 15 январда пахмил бетсә, баш төтеп бетсә, эшкә чыгалса рәхмәт. Шушы елны узатканда һәм елны каршы алганда харам белән күпме семья аерылыша. Сугышып, талашып бетә. Күпме кешеләргә инсульт, инфаркт була. Намаз укып түгел, аракы эчеп. Организм түзә алмый. Бер елны Түбәнкамада эшләгәндә мәйтхана ачтык. Һәм шәһәрнең күпчелек татарлары шул мәйтхана аша узатабыз.
Яңа ел алдыннан совещаниеда бабайлар әйтәләр: "Хәзрәт, яңа ел килә ди, безгә әзер булырга кирәк" ди. Әйтәм: "Нәрсә булды? Безгә ни катышы бар синең? Безнең ишәсе юк, башкасы юк. Хәзрәт, безнең мәйтханәдә син беләсеңме, что творится" ди. Әйтәм: "Нәрсә? Без җитешә алмыйбыз" ди. Яңа ел каникулында без кешеләрне җуа-җуа җитешә алмыйбыз ди. Алар шулкадәр күбәя ди. Мен аны гел уйлаганым юк иде. Шуңа күрә без бәйрәм дибез, бәйрәмдә эшә күпме кеше үлә, күпме кеше китә. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, кызганыч, Рәсәйдә дә харам белән озатабыз елны, харам белән каршы алабыз, ләкин харам айлар белән түгел. Мөселман киресенчә. Ул шушы айларда башка айларга карый да гынахтан тыела, гынахтан ерагая. Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тәгалә Коръәни Кәримдә Тәүбә сүрәсенең 36-нчы аятында харам айларын санаганнан соң фәлә тазлиму фихинна анфусакум диде. Шушы айларда үз-үзегезгә зулымлык кылмагыз диде. Не обижайте себя диде. Ничек гынах кылып. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Мине гаепләмәгез" диде. Бу айда үзегезгә үзегез зулымлык кылмагыз диде. Шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тәгалә безне кисәтте. Мухаррам айы, айруча харам кылынган ай. Һәм шушы айда без күбрәк изгелек кыларга, күбрәк хәерле эшләр эшләргә тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Мухаррамда безне чакырды уразага. Имам Муслим риваятында килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Рамазаннан кала". Беренче урында Рамазан. Рамазан уразасы кебек бүтән бер ураза да юк. Гарафада да, Гашурада да иң изге Рамазан, чөнки ул фарыз уразасы. Рамазаннан кала иң саваплы ураза диде. Шахруллахил Мухаррам ди. Аллаһның айы Мухаррам уразасы ди. Аллаһның айы Мухаррам уразасы ди. Фарыздан кала, фарыз намаздан кала иң саваплы намаз төнге намаз, тәһаҗҗүд намазы ди. Бу Имам Муслим риваятында килә. Һәм галимнәребез шушы хадискә шарх биреп әйттеләр: "Әгәр дә пәйгамбәребез Мухаррамны Аллаһ айы дип әйткән икән ди, бу инде бу айның дәрәҗәсен күрсәтә ди. Һәм Рамазаннан кала иң саваплы, иң хәерле ураза ул шушы Мухаррамда тотылган ураза диде. Һәм бигрәк тә аның 10-нчы көне, Гашура көне, шулай ук хадисләрдә Тәсуга 9-нчы көне, әле аңа вакытыбыз бар, ансы турында тагын алга таба иншалла насихатларыбыз булыр. Шуңа күрә Аллаһның хикмәте, карагыз, Рамазан ае үтте. Рамазаннан соң Шәввәлнең 6 көне. Шәввәл китте, Зөлхиҗҗә башланды. Зөлхиҗҗәнең 1-нче 10 көне. Аннары соң Гарафа көне. Аннары соң әлхәмдүлилләһ Аллаһка якынайды курбан чалып, тәкбирләр әйтеп. Менә Зөлхиҗҗә китеп бара, менә безгә тагын Мухаррам ае, тагын ураза, гыйбадат. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безне җибәрми. Ни өчен? Чөнки ураза гыйбадатының җәмәгать бигрәк тә җәй чорларында аның кешенең диненә, кешенең тормышына тәэсире бик зур. Абу Умама радиллаһу анху әйткән, Аллаһның илчесе, ул әйткән: "Я Расулаллаһ" дигән, пәйгамбәребезгә сорау биргән: "Аллаһыдан миңа күп файдалар китерә торган бер гамәлне өйрәт әле" дигән. Аллаһ каршында миңа иң күп файда нәрсә китерә дигән. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Ураза" дигән. Тот ураза, уразаның тиңдәше юк дигән. Нет ничего равного посту дигән. Чөнки ураза биргәнне башка бер гыйбадәттә бирә алмый дигән. Бу хадис Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямнан килә. Шуңа күрә җәмәгать, ураза безне тәрбияли һәм менә шушы изге айлар, изге көннәр, алар безне һәр даим шушы гыйбадәттә тотып килә. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, Аллаһның елын 1444 елны изгелек белән, харамнардан ерак торып озатыйк, изгелек белән каршалыйк. Аллаһ Тәгалә хәтта елыбызны гына түгел, көнебезне дә шулай башлаган. Иң беренче көн иртә белән торгач, мөселман нишли? Иртәнге намазын укый. Ясту укып ята. Шуңа күрә ничек башлыйсың, шулай дәвам итәсең дигән әйбер ул динебездә дә дөрес. Аллаһ Тәгалә безгә хәерле, имин, бәрәкәтле тормышлар бирсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим.